Бердәм булып, бүгенгесе көндә үзенә нигез итеп, мин күпме эшләдем, мин менә эшләдем дә, мин бүгенгесе көндә нигә мине иң татар, князь итеп сайламыйлар икән дигән уй белән яшәсәк, безнең киләчәгебез юк. Әгәр дә инде Самара өлкәсендә яшәгән барлык халыкка без бүгенгесе татар халкы үрнәк булып, бердәм булып, аларны да җитәкләп, бүгенгесе көндә Самара өлкәсендәге милләтләр арасында булган мөнәсәбәткә йогынты ясый алырга, ясарга телибез икән һәм аны тыныч юлдан юнәлтергә телибез икән, безнең көчебез бар. Шуңа күрә бүгенге безнең җыелышыбыз, беренче мәртәбә менә шушындый зур җыелышта без барыбыз да игълан итәргә тиеш. Беребез дә битараф булырга тиеш түгел. Барыбыз да белергә тиеш. Бүгенгесе көндә без Самара өлкәсендә яшибез, без дәүләттә яшибез. Дәүләт ул без. Әгәр дә без шушындый фикер белән яшәсәк, безнең Самара өлкәсендә милләтләр арасында тынычлык һәм бер вакытта да Киев урамында булган бәрелешләрдә һәм Бирюлевода булган бәрелешләрдә берсе дә булмаячак. Мин сезне барыбызны барыгызны да чакырам. Бүгенге көнне менә шушы җыелышта барыгыз да тирәнтен фикер йөретегез. Ил бар, ир бар җирдә ил бар дигән безнең бабайлар. Әгәр дә без ирләр булсак, менә монда илебез дә булачак. Шуның өчен ир булыйк. Мин хатын-кызларга да мөрәҗәгать итәм. Чөнки безнең татар халкының бик кызык кына әйтеме дә бар. Карга бик озак яши, 200 ел яши. Алардан сорыйлар икән, җирдә ирләр күпме, хатыннар күпме? Карга әйтә икән, хатыннар күп. Нигә дигәннәр, дөньяда ирләр хатыннар кебек тә була алмаган ирләр күп әле дигән. Шуңа күрә чын ир булыйк, ә хатыннар ирләрдән дә акыллы булыйк. Шунда безнең дәүләтебез дә була, шунда милләтләр арасында булган мөнәсәбәт тә тыныч һәм киләчәккә юнәлтелгән була. Рәхмәт, иптәшләр.